yılda Татарстанда гомумән илдә milli туган телләрне үстерү буенча җәмәгатьчелекнең активлыгы башланды. Ул Татарстанда, Казанда татар иҗтимагый үзәге төзелү, аның башында җитәкчесендә Рәшит әфәнде турды. Һәм алар оештырып меңләгән кешеләр берләште, башка оешмалар барлыкка килде. Һәм соңгы 25 ел içinde бик зур эш эшләнде. Татар гимназиялары төзелде, татар телендә бүтән фәннәрне укыту яңартылды. Ул Советлар Союзы вакытында татар теле авылларда барлык фәннәрдә татарча укытыла иде. Казан дәүләт институтында Советлар Союзында имтихан алганда ике телдә, рус телендә, татар телендә экзамен алучы кешеләр бар иде, белгечләр, галимнәр. Мәсәлән, Педагог университеты, мәсәлән, мин үзем хәтерлим. Мин авылда татар мәктәбендә укыган кеше. Тарих, рус теле яисә татар телендә, ни телдә сөйлисең килә сөйлисең. Башка фәннәрдә шулай иде. Һәм инде 90-нчы еллар башларында Педагогия институтында, университетта татар теле өчен Казан дәүләт университетында, башка педагогия институтларда Татарстанда зур эш башкарылды. Группалар күбрәк ачыла башлады. Галимнәр әзерләү буенча эш шактый активлашты. Татар теле белгечләре, әдәбият татар теле белгечләре. Һәм башкалар. Иң мөһиме татар класслары ачу, татар гимназиялары ачу һәм балаларны милли үзаңда татар телендә тәрбияләү процессы масштаблы эш алып барылды. Татарстанда, Башкортстанда, башка субъектларда, Россия Федерациясының башка субъектларда. Монда инде киң итеп сөйләргә вакыты юк. Мен аның үзем шул иң башында турып эшләгән шушы Татарстанда гомумән милли үзәң формалашуында татар мәктәпләре, гимназиялар ачуда катнашып һәм үзем оештырган кеше. Бүгенге көндә менә без бер җитешсезлек бар. Кызганычка каршы теряем бдительность на каком-то этапе развития. Бөтенесе әйбәт бара, татар классларына балалар килә, гимназиялар эшли, татар теле укытучылар әзерләр һәм чаманы белми башлыйбыз. Менә монда әйтеп китәргә кирәк, Мәгариф министрлыгын җитәкләгән кешеләрнең министр, замминистр, башка начальник отдела образования, директора школ, гимназий җаваплылык булырга тиеш. Аларның кыйммәте башка, иң беренче мин мәгариф системасына карыйм. Галимнәр дә менә шушы вакыйга татар телләрен, туган телләрне мәктәпләрдә теләгән балагына укый дигән законның кабул булуы. Ул бит Советлар Союзында да бер юк иде. Татар баласы татарча укый. Хәзер инде теләк белән бүген демократия, ата-анага мөмкинлек бирәбез. Ну, рус телен, математиканы, физиканы шушы нигә куйсаң, физиканы ничә кеше укыр икән? Ничә процент бала? Математиканы да һәм башкалар. Монда инде мин әйтеп тормыйм, һәр кеше үзе уйларга тиеш. Менә шушыны булдырмау мөмкин идеме? Мин үзем 98 елда Казанда беренче татар класс ачкан кеше, оештырган кеше, 42 бала җыялдык без, ата-аналар белән эшләп, өйләренә йөреп. Аннан соң татар гимназиясын оештырдым. Безнең 5-нче татар гимназиясы заманында республикада, гомумән республика өчен, гимназиялар өчен фәнни лаборатория иде ул. Бик күп конференциялар, семинарлар үткәрелә, бик күп китаплар чыгарды. Һәм башкалар. Һәм мәгариф министры булып эшләгән чорда
регионнар белән, мәктәпләр белән эшләүне бик киң масштабта алып бара алдык. Мин рәхмәтле татар җәмәгатьчелегенә, язучыларга, журналистларга, администрация башлыкларына районнарның бердән булып эшли алдык. Һәм шуңа күрә уңыш та булды. Хәзер үзгәрде заманнар. Менә татар гимназиясын ачкан кешеләр аны аңлыйлар, нинди шартларда ачылды. Аннан соң поколение үзгәрә башлады, яңа яшьләр килә. Аларга тарихны әйтүче, аңлатучы җитмәде. Ничек үскән ул татар мәгарифе шушы соңгы 20 елда, 30 елда. Алар җиңел карыйлар кайберләре. Һәр инде күбесе Мәскәүдән закон тегеләй булай. Татар гимназиясында бүген көндә татар телендә күп фәннәр укытылмый икән. Егә керде дә, ансы укылсын русча. Кем каршы килә? Ну башка фәннәрне татарча, татар гимназиясында укытмагач, бала да формалаштырып була микән соң? Милли үзаң була, ләкин катлаулана. Һәм башкалар. Шуңа күрә журналистларга мөрәҗәгать итәсем килә. Соңгы 35 ел эчендә Татарстанда һәм Россия Федерациясында татар милли мәгарифен үстерүендә, татар теле үстерүендә хезмәт күрсәткән шәхесләрне, галимнәрне, барысында укытучыларны, җитәкчеләрне барлап, алар турында язылырга тиеш төрле газеталарда күрсәтергә кирәк яшьләргә, шушы яңа буын кешеләренә ничек булганың. Хәзер кызганычка каршы яңалык итеп Казан Федераль университетында татарча укыту өчен физика укытучыларын татар телендә әзерлибез. Ул инде Советлар Союзында бар иде. Галимнәр шуны да белмили, или белеп тә, янәсе яңа эш, зур эш эшлиләр. Алар бик күп, барысы да бар. Безнең бурыч яңадан яңартып эшләгән эшләребезне шул дәрәҗәгә күтәрелмәсәк тә, бүгенге көнне саклап калу кирәк. Хәзер татар теле укытучыларын әзерләү бик кыйммәтле. Менә хәзер 10 елдан безнең бик нык кризис булачак татар теле укытучыларына. Ничек инде ул? 2 группа бюджетта бөтен Татарстанга. Вакыт күп булай үтәм, ихтибарсыз. Ләкин мен әйтергә тиештем. Казан университетында 4 группа көндезге уку бар иде. Казан Дәүләт институты, аннан соң университетта 4 группа көндезге укыту бар иде, әзерләү. Елабугада бар иде, пединститутта, Чаллыда бар иде. Аннан соң 90-нчы еллар башында ачылды. Казанда министерство, мәгариф министрлыгы каршында институт. Анда бөтен фәннәр татарча укылып, инглизчә, татарча, инглиз теле укытучылар әзерләү процессы бик яхшы куелган. Анда ел сайын 4 группа. Аларның әле заочно бар. Менә шуннан исәпләгез. Бүгендә күпме ел сайын кадрлар әзерләнә. Галимнәр әзерләнү почти бетте. Профессура, кандидат наукларына татар теле белгечләре менә анализ бар иде. Анда башта тыңлап утырыгыз, әйме? Ничек булганны белмичә торып, яңартып булмый аны. Мин сөйләмим, мин туктыйм хәзер. Мин үземнең фикерне әйтергә тиеш. Нәрсә эшләргә кирәк? Беренчедән, һәр урында эшләргә тиеш милли үзаңы булган татар телен нык итеп белмәсә дә, милли үзаң белгән кирәк татарның киләчәге турында уйлаган шәхесләр. Контроль булырга тиеш җәмәгатьчелек тарафыннан. Ничек бу эшләнә үтәлә закон? Ничек инде контроль булмагач, ничек ректордан сорамагач, нишләп 2 группа, 1 группага, 2 группа. Федераль университет, Казан дәүләт университетын федераль университетка куштылар. Татарстанда Казан педагогия институты Россиядә 3нче педуниверситет иде. Бетте хәзер ул кадрлар. Һәм башкалар. Аннан соң һәрбер кеше дә, җәмәгатьчелектә яхшы эшне күрсәтеп, җитеп бетмәгән эшләрне конкрет, конструктив юнәлешләр күрсәтеп әйтергә тиеш.
Болғанның қадірін біліп, мобилизация керек. 90-шы жылдар башындағы кім. Һәм инде властьта отырған кішілер де должны принимать решения осознанные. То, что касающееся национальной культуры, языка и истории. Что даст это через 5 лет, 10 лет? К чему приведет? Ауыр болса да дұрыс жол. Законы позволяет развитие татарского языка, других языков. Но мы сами стали инертными. Ищем причину оправдания своей бездеятельности. Гафу этегіз. Эмоциональный